Тапшыруның алдагы кытлау сәләмен біз Николаевка районы Зур Ширкле авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур 15 яшьлек юбилейлы туган көнен батыр егет Ильясов Камил Усман улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әбиләре Дамира һәм Фануза, әтисе Усман, әнисе Кадрия, сеңлесе Мәрьям, энесе Рамил кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Үзебез дә яшь, тирәнтен тормышны аңламаган чакта, ләкин мәхәббәт дигән хис йөрәкләрдән ашып ташкан мизгелдә, яшь гаиләбездә Ходай бүләге булып, улыбыз Камилебез туды. Әтисе дә, мин дә шул кадәр бәхетле кешеләр идек. Кулыбыздан төшермичә, бар җилләрдән ышыклап, назлы чәчкәбезне үстердек. Безнең беренче тәүге шатлыгыбыз, беренче тапкыр әни һәм әти иткән алтын алмабыз, Камилебез. Шул кадәр бүген безнең күңелләр дулкынланып, бәхет хисендә йөзә. Бу синең бәйрәмең генә түгел, безнеке дә. Елак улыбыздан җидди ир атка әйләндең. Бүген синең юбилеең да килеп җиткән. Сиңа 15 яшь. Син ярдәмчел, ышанычлы ул булып үстең. Хәзер дә син улыбыз безнең таянычыбыз, терәгебез. Безнең өчен гел борчылып, бар туганнарыңны гел кайгырып яшисең. Авыраса гел яныбызда булырга тырышасың. Ярдәмең кирәксә, кызганмый кул сузасың. Шундый йомшак күңелле улыбыз булганга без бик бәхетле ата-ана. Үзеңнән соң туган эне-сеңлең өчен дә син үрнәккә куярлык олы абый. Әбиләрең өчен сөенеч тә, куаныч та. Алга таба да безгә синең һәр адымыңа сокланып, синең белән горурланып яшәргә язсын. Мәктәптә укыган чагыңда уңышлар телибез. Янәшәңдә һәр вакыт ышанычлы дуслар гына булсын. Начар кешеләрдән Хак Тәгалә үзе сине араласын. Без сине бик яратабыз. Улыкаем, алтын алмам, нәселемнең дәвамы. Балдан да татлырак ул бу дөньяда зат бармы? Улыгаеп киләсең син, 15 яшь тулды бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очындагы күгең. Ата-ана дугасында йөрү һәр чак сакланып. Без дә яшиек авылда синең өчен шатланып. Исәнлегең тулы шөкер, үзебез күз тидермик. Булган кайчак авырлыкка артык игътибар бирмик. Туган таңнарга сөенеп, яшиек бергә-бергә. Җитәрлек бирсен бәхетен балам сиңа гомергә. Кадерле Камил, матур туган көнегез белән котлап, якыннарыгыз җырда бүләккә сайлаганнар. Бергәләп аны тыңлый гәлә. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем, улым минем. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым. Улыкаем, улым минем. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың.
егет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип тибәр, син дип тибәр, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димәр, якты булыр барыр юлым, мин ышанам сиңа, улым, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димәр, якты булыр барыр юлым, мин ышанам сиңа, улым, якты булыр барыр юлым, мин ышанам сиңа.